Илдар абыйның бу әсәре бик актуаль дип уйлыйм. Чөнки монда тел, халыкара мөнәсәбәтләре, халкыбызның язмышы барысы да чагылдырылган. Шулай ук спектакль үзенчәлекле формада эшләнә. Безгә эшләү авыр булса да, шул ук вакытта кызык. Бу спектакль бездә тамашачы күңеленә якын булыр һәм аңлаешлы булыр дип ышанасы килә. Премьерабызга рәхим итегез. Аннары үтә әйтерсең анда телемостыбызда дүрт теле күперебез дә. Икенче пәрдәдә. Biz аны телемост дип тә әйтәбез, күпер дип тә әйтәбез. Сез телемост әйтә аласыз, ул телемост әйтә алмый. Анда бит артистка. Анда бит Люция Хамитова. Анда Люция генәсе. Хайна, барсыңдармы? Син моны. Анда телемост. Анда телемост. Мин бөтенләй башка кеше. Яңа Акчурина. Пьеса 80-нче елларның ахырында язылганга карамастан, бүгенге көн кадагына бик туры килә. Һәм аның анда күтәрелгән темалар, анда күтәрелгән проблемалар бик актуаль. Чөнки сюжет буенча менә шушы пьеса беренче татар Америка татарлары һәм Казан татарлары арасында узган телекүпер вакыйгаларга башланган. Һәм теге елларда перестройка вакытында менә бөтен шикләр, бөтен капкалар ачылган, тимер пәрдә төшкән. Менимчә бик кызыклы спектакль. Әле репетицияларыбыз бара, ләкин премьерабызга чакырам. Канәгать булып калырсыз дип уйлыйм, чөнки спектакльдә біз уйнаучылар сораулар гына куябыз. Ул сорауларга җавапларны сез, безнең яраткан тамашачыбыз табарга тиеш буласыз ул сорауларга җавапны.